Ковид бирешми. Кискен вирус белән авыручылар да арта. Республиканың оператив штабы вируслы инфекциялар таралуын хәбәр итте. Поликлиникалардагы чиратлар, ашыгыч ярдәм чакыручылар, кайнар линияга шалтыратулары гадәттәгедән күбрәк. Авырулар белән эшләүдә нәрсәләргә игътибар ителә? Тулырак киләсе язмада. Ютел тамак авыртуы температура. Табибка кабул итүгә ызын чиратлар. Республикада кискен вирус белән авыручыларның артуы күзәтелә. У меня поднялась температура до 39 и кашель был сильный. Высокая температура, ломота в теле, боли в горле сильные. Очередь, безусловно, есть, но это не так страшно. Кискен вирус авырулары таралу нәтиҗәсендә хастаханәләр, поликлиникалар, ашыгыч ярдәм хезмәте, табиблар бик киенке шартларда эшли. Ситуация в отношении вирусной инфекции у нас остается напряженной. Поликлиника җитәкчелеге дәвалау мөмкинлекләрен киңәйтү чараларын күрде. Медицина хезмәткәрләренең җаваплылыгы күпкә артты. Алар нигездә 2 сменада эшли. Чиратларны киметү өчен телемедицина консультациясе оештырылган. Шулай итеп, табиблар пациентлар белән тәүлек буена элемтәдә тора. Можем узнавать об их самочувствии. Дәвалауга төзәтмәләр кертергә кирәк булса, аларны хәле турында белә алабыз. Дәвалауга үзгәрешләр кертә алабыз. Шулай ук пациентлар өчен больничный вакытын дистанцион узайту һәм ябу мәсьәләләрен дә хәл итә алабыз. Здравствуйте, что беспокоит вас? Коронавирус йогышы буенча сораулар белән 122 номерлы кайнар линиягә мөрәҗәгать итәләр. Коронавирус буенча кайнар линия кул үзәгенә тәүлеккә 4 меңнән артык шалтырату керә. Операторлар саны артты, резерв әзерләнде. Шулай ук бу эшкә медицина югары курслары студентлары да җәлеп ителә. Күп функцияле үзәкләр белгечләре ярдәменә дә таянырга мөмкин. Люди обращаются с вопросами: у меня симптомы ОРВИ, что мне делать? Кешеләр үзләрендә вирус билгеләре булуын әйтәләр, киңәш сорыйлар. Табибны игә чакырту белән кызыксынучылар күп. Безнең оператор шалтыратуны кабул итә. Бу мөрәҗәгать карточка рәвешендә тутырыла. Аннары дәвалау учреждениесенә эшкәртүгә җибәрелә. Мәктәпләрдә, сыйныфларда укучыларның кимендә 20% грипп яки кискен вирус белән авырса, аларны өйләренә җибәрәләр. Республикада иртәнге фильтрны 799 укучы узмаган. 260 мәктәптә сыйныфларда укулар туктатылды. 7 мәктәп тулысынча ябылды. Балалар һәм яшүсмерләрдә авыру ешрак җиңел формада уза. Әмма катлану очраклары да бар. Авыр эзлегүләргә юл куймас өчен табиблар яшүсмерләргә дә, өлкәннәргә дә прививка сатырга киңәш итә. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицына, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.